Авзалов хуҗалыгында эш күмәкләп башкаруга корылган. Барлык хезмәткәрләр бер тирәдәге басуда эшли дигән сүз бу. Басуда 3 полиция комбайны арпа суктыра. Комбайнчылар Рифат Фазлыев, Газинур Ногманов, Рейс Хайбрахманов районыбызның алдынгылары арасында, рейтингтан төшкәннәре дә юк. Күрше басуда ЕС ургышында Виталий Сиваков хезмәт куя. Бүгенге көндә менә 96 гектарда арпаны суга башладык. Уңыш әйбәт күренә. Баганча көлге булай суктык. Алны ишеле сапылды бага инде уңышлары. Мен менә бүгенге көндә 7-6 мөмкин суга менә хәзер. Кешеләр күңелле. Машиналар yetişip тора дигәндәй. Комбайннарны безнең үзе күрәсе комфортабельный. Неге бар, кондиционеры бар, да кондиционер olmasa эшләп булмый. Ашатулар әйбәт. Көндез иш ашыйбыз. Ну, в общем, довольны инде. 4 йөк машинасында суктырылган икмәкне Горбуновкадагы һәм Ташлыярдагы ындыр табакларына ташыйлар. Бер төкчис тарту комплексларында бер кат эшкәртелгән ашлык амбарларга тутырыла. Быел елда уңышлар әйбәт кенә, менә күреп торасыз, без хәзер Гармонка авылында арпа басуында без менә яңа гына саламнарны туратып барган идек. Менә хәзер күреп торасыз, монда калдырып баралы бакырсың, бу безнең эшчеләргә булачак. Иртәгә киптәп чыгып эшчеләргә таратабыз. Көннәр суыты булгач, иртәнге 6 яртыдан чыгабыз эшкә торабыз. Кичкә бик суыта башлады, шуңа күрә иртән итеп йөрибез. Кояшлы вакытта бу ипиләрне, игеннәрне алып бетерергә ясыны. Шуны теләп калабыз инде. Рафик Даутов, Тахир Гардиханов, Ринат Җәлилов, техника төзеклеге өчен җаваплы инженер Радик Фаттахов һәрберсе үз өлкәсендә алыштыргысыз хезмәткәр. Участокта контрольлек итүне, икмәкне үлчәп складларга озату вазифасын Илмаз Авзалов үз өстенә алган. Бүген хуҗалык көзге бодай шешү эшенә дә кереште. Тракторчылар Филгат Габидуллин, Ярулла Лутфуллин пар җирләрендә эшли. Без менә шу зав дигән агрегат дибез инде. Беренче басудан айткан икмәкне шушында шиш тартып, складларга тутырып, яңадан дальше орлык семьялар ясыйбыз. Техникалар җитешә, эшли, әйбәт. Хуҗалык районыбыз фермерлар өчен югары репродукцияле орлык җитештерә. Бодай, арпа, борчакның скипетр, тифкеч, бурлак, кулон исемле перспектив яңа сортларын сыйлар биредә. Уңыш куандыра. Бүгенге көндә барлык мәйданның яртысында урып җыю эшләрен башкарырга өлгергәннәр инде. Эшләнәсе эшләрдә әле алда күп. Без ышанабыз, Авзаловлылар сынатмас. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.